Сәлем дуслар, біз бүгін өр яңа проект башлап жибәрдік. Ул ауыл пати дип атала. Бірінші тапшыруыбыз Лаиш районында. Лаиш деген қарт Бұлғар дәулеті тарқалғаннан соң бізге Чулман елғасы бойлап түшеді, ішіннен мұнда енді орнаша. Аңаршы біздің яқ шақма таш деп атала. Хәзірде біздің археологик хайкел болған шақма, ол енді бізде орнашқан. Біздің музейда бик үзенчәлекле әйберләр бар. Мәселен, біздің музейда 12-ші ғасырның дәуірінде эшләнгән білезік бар. Ол білезікте барыс суретләнгән. Аннары енді бір аушы жанвар белән төшкән. Тағын бір көмеш білезік бар. Ол меңа бір археолог әйтті инде, оның мурзалар киген деп, оның ұшында арысланның бит рәвіші бар. Аннары енді біздің музейда бик матур әйбер бар. Ол алқа. Ол шиге алқасы. Шул алқа біздің көмеш, нишке жептен, ішленген, матур иттіріп. Енді 2018 елда бізге археологлар келділер де, ювелир археологлар. Олар әйттілер, сізде бұл алқа қоян барлыққа келді соң. Мен әйтем, біз аны шақмадан таптық дейдім. Ол алқа шундай миндаль рәвішіндегі енді алқа Эрмитаж музейінде бар, Самара музейінде, һәм біздің Лаиш музейінде ғана бар. Бұлғар дәулеті шұры дейбіз. Имен киске қабилелерінің бірінші әйбірлері Лаиш жерінде табылған. Имен киске ауылы янында біздің сыйыршық тауы бар. Шул сыйыршық тауы янында бірінші қазылмаларын тапқанlar. Әйінді Лаиш иязы 1780 елда Екатерина II қарары әмірі бойынша ұйышқан. Лаиш иязы зор ияз була Қазан губерниясында, ол 4-ші орынна алып тұра. 1920 елда біздің иязны кантонға әйлендірелер. Бір өліш территория көше бүтен кантонға, бір өліш бізге келе. Бұйыл 2022 елда 10 сентябрьде біздің Лаиш шәһәрендә зур мероприятие булачак. Біз инде онда районның 95 еллыгында билгеләп үтәбез. Чөнки 1927 елның 14 февралендә Лаиш районы барлыкка килә. Кичкенәдән әби бабайларым сөйләвем буенча безнең Иш Мырза исемле бабабыз да булган, без Мырзалар нәселеннән булганбыз. 1770 елгы Иш Мырза бабайыбыз авылга иң беренчеләрдән булып помидор урлыгы һәм умарта кортлары алып кайта шушы районга. Иш Мырзаның бакчага утырткан, күзен тәгәрәшеп үскән помидорларын күреп, авыл халкы "Эй, Иш Мырза урыс ризыгы утырткан, урыс ризыгы ашый" дип гаҗәпләнә торган булганнар. Инде умарта кортларына килгәндә Иш Мырза бабамның умарталары менә шушылай 1770 елдан бирле буыннан буынга күчеп, нәселебездә бабайларыбыз умарта кортлары белән шөгыльләнәләр. Без үзебез дә бүгенге көндә Җәвитем белән бергә урманда, Лаиш урманының матур зур бер булынында умарта кортлары асрыйбыз, үрчетәбез. Без 7-нче бүген умартачылар. 1895 елғы мәгълүматларны карасаң, Лаиш иязында 95% руслар, инде 5% татар торган. Шул 5% татарның инде берничә авылында Кирешин халкы яшәгән. Шуңа күрә без инде районда төп халыклар булып, урыс, татар, Кирешин халкы булган дип әйтәбез. Инде һәрбер халыкның киемнәрен карасак без, Кирешиннең безнең шакмаклы киемнәре, төрле шуар иттереп куелган. Татар хатын кызның бала итәкләре бик күп. Аннары инде Сафиян күннән эшләнгән читекләре, урыс хатын кызының безнең карасак матур кызыл сарафаннары. Алар бит бөтенесе дә үзләре турында сөйлиләр. Менә Вара дигән иптәш кызым бар ие, аңа төшеп өйрәнәсем килә шилтән бала вакытымда.
Үйренедin мен бит, мен солағай ол ұмқол білен. Шолай ауырлық білай үйрендім мен. Ауылда бүтін кішіге шілтерлер, қыз вақытымда әмі кішіге тамақ тойдырға керек, әне ауыру үйі. Шол вақыттан берлі мен шілтер бейлеп, оларны шол жүнгіне бейлерге сатқан болып енді өзлері заказ берелері. Міне шондан башланды. Тұрмышқа шыққа шол турда ұныттым мен. Міне бұл үйіртқа көшкеш, бір иптеш қатыным меңа бұлай етіп бір кішкене салфеткап келген. Мен айтам, ник мен бұл шығылымы ұнытқан екенмін. Иптешім айтам, ник сен бәйлей білесің мені білем. Мен айтам, мен өзім бәйлем бейт аларын. Міне шондан яңадан кеттенді. Өзім редакциядан іштен кетерге туғры келді, көңілсіз. Хайуаннар асырай башладық, сиырлар, отлар асырап тұрдық. Кишлерін мен кішіге үрге яратмайм. Бұш вақыттым болдымы телевизор қарайым, радио тыңдайым, бәйлейм мен. Кішілерге бүләк етіп берем. Біздің Лайыш езінде 1914 елінің 14 январында урамда 15 градус салқынның уақытта Лайыш езі бойынша Қозан шәһәрінен шығып кетіп енді автомобиль ярышларын ұйыштыралар. Автомобиль ярышлары бұл Россия империясында бірінші тапқыр өткерілі, чүнки грунт юлларының нықлығын текшірелер қышқы уақытта нешік иттіріп жүріп бұлам екен деп. Түрлі жерлерде тоқтап, 2 сағатта 44 минутта ол жерге барып жетелер. 80 километр араны біздің Қозан, Лайыш, Шуран ауылына қадар. Шушынды мотор жиде автомобиль, ашық автомобиль біздің ұзышта қатнашқаш, қанатланып февральда яңадан өткерелер. 2014 елда біз ретро-ралли өткердік. Онда енді ең бұрынғы автомобиль 1914 елда шыққан Ford автомобилі болды. Районның бүйік шәхісі Гавриил Романович Державин. Гавриил Романович Державин өзінің китабында, автобиографик китабында записки деп айтабыз енді. Шонда ол яза, мен Мұрза Ибрагим нәсілінен деп. Мұрза Ибрагим 1425 елда Василий Васильевич Темныйның қолынан енді шоқындырыла. Оның Батый деген ұлы да шоқындырыла. Шунан соң енді Гавриил Романович Державинның Ирақ бабасы Ибрагим Илья исімі білен отала башлай. Әйінді Ильяның Дмитрий Нарбек деген ұлының Алексей деген ұлы бұла. Оның қошаматы Держава бұла. Шунан келіп шыға енді Державинлар нәсілі. Гавриил Романович Державинның біздің гербында ярым ай һәм урақ тұра. Бұл енді алтын ұрда, шырында өзі тілеп шоқындырылған деп әйтілі. Гавриил Романович Державин бик-бүйік шәхіс, оны біз мінә тирентін етіп 90-шы еллардан 2000-шы еллар башынан әйбәтләп үйренәбіз. Гавриил Романович Державин ол шиғырлар генә язған кіші түгел, ол бір дәулет ішліксісі де. 2 губернияда ол губернатор болған кіші. Анан соң 21-ші генерал прокурор, 1-ші министр юстицияның министрі Россия империясының кішісі. Әйінді Гавриил Романович Державин біздің өзінің өмірінің соңғы күнлерінде, соңғы елларында татарша үйрене башлай. Ол татар тілін аңлаған, чөнки 1773 елда ол Александр Ильич Бибиковқа келе, мендей сіздіңдей қол астында қызмет етерейім дей. Сен нендей тіллер білесің сон деп сұрай Бибиков. Рус тілім менің ана тілім, татар тілін мен аңлайым, мен Қозан губерниясынан, һәм неміс тілін мен енді 10 яшілік уақытынан берлі білемдей. 1813 елларда ол татарша жырларына рус тіліне тәржіме ете. Бұл мәғлүмәтләрне біз Санкт-Петербург шәһәрендәге Пушкин йорты деп әйтәбез инде, шунда
кул язмалар бүлегеннән таптык. 4 биттән торган шундый язылмалар. Шуңа күрә мин әйтәм иде, Гаврил Романович Державин үзенең гомеренең соңгы көннәрендә әйбәтләп татарча өйрәнә башлаган ди. В этой ночной тишине снова один я. Забыть тебя — это не выход. Не знаю, как дальше быть, но вот иллюзия с фильма. Ты так красива, сияет улыбка. Остываю не быстро, и ты в моих мыслях. И для тебя стану психом, бэйби. Где же мой приступ, бэйби? Где же мой принцип, бэйби? Помоги остановиться мне. Забыть черты лица. Я с Джои улетел. Әмінә минем кулымда матур гына балчыктан эшләнгән савыт. Бу савыт безнең эрага кадәр 16-нчы гасырда эшләнгән, 3000 ел ярым элек эшләнгән. Безнең якта төрле әйберләр, борынгы әйберләр, аның кайсы берсе 250 миллион аманит мәсәлән, брахиоподлар алар бар. 2018 һәм 2019 елда безнең Лаеш шәһәрендә Ак таулар янында Зөләйха күзләрен ача дигән кино чыкты. Шул кинода безнең музей зур ярдәм күрсәтте реквизитлар буенча. Менә минем кулымда матур гына шкатулка. Менә шушы шкатулка белән Зөләйха бер кайчан да үзеннән калдырмый. Ул шкатулканың içində инде үзенең үлгән кызларының киемнәрен саклый. Менә мин әйтәм инде, кызыл агачтан эшләнгән безнең шкатулка фильмда инде зур эш эшләде дибез. Мебельләрендә, савыт сабаларында бөтенсендә биреп тордык. Ә инде зәркән әйберләре Зөләйханың кайнанасына шулай ук инде без биреп тордык. Чөнки Роза Хайруллина әйтте инде, мин диде төп нөсхәләр белән генә төшәм диде. Алкалар, беләзекләрне без аңа көмештән эшләнгән барсын да биреп тордык. Кадерле дуслар, һәрберегез матурлыкны күрәсегез килсә, Казаннан ерак түгел генә Лаеш ягына килеп чыгыгыз. Бездә су да тәмле, табигатьдә дә ямьле һәм матур иттереп кыйна да аласыз. Пляж бик яхшы бездә. Кумда аунап, матурлыкны күреп, үзегезгә ләззәт таба аласыз. Без сезне көтеп калабыз. Лаеш районының үткәне дә, бүгенгесе дә бик кызыклы, мавыктыргыч. Менә без бүген күп нәрсәләр турында белдек Лаеш районында. Аннары беләсезме, Тотарда да һәм башка әдәбиятчыларда да, кино белгечләрендә дә зур кызыксыну уяткан Зөләйха күзләрен ача киносын күпләрегез караганы бардыр. Хәзерге вакытта без менә шушы данлыклы Симрук эпизодлары төшерелгән җирдә басып торабыз. Безнең сул ягыбызда Кама елгасы бик матур ага. Менә күрсәтеп китербез. Менә хәзерге вакытта без Зөләйха күзләрен ача киносының аларны битендә сөргөнгә сөрәләр. Менә шул җирдә булган Симрук бистәсендә дип әйтгәндә, бистәсендә басып торабыз. Монда агачтан эшләнгән бүтән биналар. Менә минем артта клуб. Әнә аның әлеге афишасы, кинолар күрсәткәннәрдер. Монда лазарет бар, монда ашханә бар. Менә бу кинодан карадык бит әйме телевизорлар аша. Хәзер үзебез шунда. Менә ниндидер дулкынландыргыч минутлар. Бүтәнегезне дә менә теләгән кешене бирегә чакыра. Монда менә тарих белән дә танышырга мөмкин һәм шулай ук рәхәтләнеп, сихәтләнеп, су куенырга да мөмкин. Лаешыма кайтып сабыйланам, су буена төшеп моңланам. Җиләкле киң болын урманнарын тешләремдә күреп уянам. Ялал аяк сукмакларым буйлап, кайтып киләм озын юл аша. Якташларым, дуслар, әй туганнар, сәлам юллыйм сезгә җыр аша. Яшьлегемә кайткан кебек булам, Чулман буйларында бер йөрсәм, таралалар сагыну сагышларым, Лаеш урманнарын бер үтсәм. Туган якның болын сукмаклары, йөрәк түрләрендә гел калган, онытылмас Лаеш шулпалары тарих битләрендә сакланган.